21 апрель Россиядә җирле үзидарә көне буларак билгеләп үтелә. Бәйрәм алдыннан районыбызда муниципаль хезмәткәрләрне профессиональ бәйрәмнәре белән тәбрикләделәр. Администрация бинасының зур залында бәйрәм рухы, биредә күбрәк шәһәр районыбызның көн күреше турында сүз бара, аның проблемалары хәл ителә. Ләкин җирле үзидарә көне уңаеннан биредә тантаналы җыелыш узды. Шәһәр районыбызның совет һәм башкарма комитет хезмәткәрләрен, депутатларын район башлыгы Рәзиф Кәримов котлады. Әлеге дата календарьга күптән түгел, бары 5 ел элек кертелде ди ул. Бүген җирле үзидарә органнарына территорияларның социаль-икътисади халәте, халыкның тормыш шартлары яхшырту, аны тагын да уңайлы итү буенча зур җаваплылык йөкләнгән. Муниципаль хезмәт барлык өлкәләрдә тирән белем, җаваплылык хисе, тәртипле булуны таләп итә. Үз халкыңа хезмәт итүдән дә дәрәҗәлерәк хөнәр юк. Бүгенге көндә районыбызда Ачык Зәй дип исемләнгән портал үз эшен башлап җибәрде. Торак коммуналь хуҗалыгы проблемаларына кагышлы интернет бите тиз арада зәйлеләр арасында популярлык яулады. Сентябрь месяца по Новый год, значит, по 1 января мы получили 3700 обращений, и когда мы, значит, в электронном виде ответили 96%, значит, решений данных обращений, конечно, наверное, это показывает еще и взаимодоверие. Район башлыгы нәтиҗәле хезмәтләре өчен бер төркем хезмәтләргә бүләкләр тапшырды. Чара концерт номерлары белән үрелеп барды.